Әйе, менә шулай, рәхмәт. Җәмәгать, соңгы вакытта телевизор караганда, радиодан шундый фикерләр ишетергә туры килә. Зур-зур галимнәрдән, анда докторлар, профессорлар утыра, зур журналистлар. Алар менә шундый фикер әйтәләр. Менә табигатьтә табигать законнары бар. Әйтик, Ньютон законнары. Җәмгыятьтә менә шундый законнар юк. Җәмгыятьтә шундый конкрет булган һәм җик дип әйтик инде, гамәлдә булган законнар юк дип фикер алга сөрелә. Мин бу фикер белән бер вакытта да килешмәдем, шуңа күрә үземнең хәл кадәренчә, булдыра алганча бу фикерне инкар итү инде өчен тырышып карыйм. Өлкәсендә булса, икенче якта инде җәмгыять өлкәсендә дип әйтик, аналогияләр эзләү. Аналогияләр эзләү. Менә беренче рәсемдә А схематик рәвештә күрсәтелгән кристаллик җисемнең төзелеше. Атомнар рәшәткәсе монда төзек хәлдә. Алар һәрберсе, һәрбер атом, менә бу өске А рәсемендә һәрбер атом үзенең урынында һәм ул калганнар белән бер үк шартларда тора. Галимнәр менә шундый решетканың ныклыгын теоретик, назари рәвештә исәпләп тапканнар һәм моны эксперименталь яки гамәли ныклык белән чагыштырып караганнар. Аерма 100 мәртәбә. Хәзер болар уйлана башлаган. Нишләп бу аерма мондый зур? Теория дөрес түгелме яки монда экспериментка каршы килеп булмый? Шуннан соң уйлана торгач моның сәбәбен тапканнар. Бу рәшәткә болай идеаль булып кала алмый икән тормышта. Ул бозыла икән. Менә мәсәлән, икенче Б рәсемендә анда инде урысча әйткәндә внедрение дип атала инде ул. Үтеп керү, ят атом үтеп кергән монда рәшәткәгә. Бу ныклыкны бик каты киметә. Өченче рәсемдә, В рәсемендә бер атом чыгып качкан монда. Бусы моның вакансия дип атала. Бусы да рәшәткәне боза, бу да ныклыкны киметә. Киметә. Менә шушы сәбәпләр аркасында әле алар менә шулай динамика аркасында бу кимчелекләр булып торалар, югалып торалар. Барлыкка килә, юкка чыга, барлыкка килә, юкка чыга. Әмма ләкин ниндидер тышкы шартлар аркасында алар туплана башларга мөмкин. Туплана башларга мөмкин. Әйтик, менә механикада шундый ниләр, саннар китерелә. Тупланып метрның миллионнан бер дәрәҗәсенә җиткәч, болар дислокация дип аталалар. Менә бу дефектлар туплангач. Метрның миллионнан бер дәрәҗәсе, дислокация. Дислокацияләрнең туплануы метрның 100 меңнән бер дәрәҗәсендә. 100 метрны 100 мең санга бүлсәк, монда инде накопление дислокации. Аннан соң полосы скольжения метрның 10 меңнән бер дәрәҗәсе. Бушлыклар метрның меңнән бер дәрәҗәсе. Зур пластик деформацияләр метрның йөздән бер дәрәҗәсе һәм күренә торган ярыклар, тишекләр 1 сантиметрдан 10 сантиметрга кадәр һәм күбрәк, күбрәк. Менә икенче астагы рәсемне карыйк әле. Менә шул туплана торгач, менә монда бер пластинка күрсәтелгән. Ул ярыкка үрелә, шушы дефектлар. Туплана, туплана, ярыкка үрелә. Хәзер бу ярык үсәргә мөмкин яки үсмәскә мөмкин. Тышкы шартларга карап. Тышкы шартларда монда төп сәбәп булып тора инде көчләр, менә бу көчләр пластинканы аерырга омтылалар. Моның үзенең тагын формулалары бар. Ничек менә монда, значит, бу җимерүче көч, менә бу почмак, бу озынлык, бу киңлек, ничек үзара бәйләнгәннәр. Аларның формулалары бар, аларның графиклары бар. Менә шунда, ничек дип әйтим, Ул формуланы монда китереп торуны урынсыз санадым мин. Монда күбрәк сүз белән аңлатып үтәргә уйладым. Эш нәрсәдә монда? Менә шушы ярык барлыкка килү әле ул пластинканың икегә бүленү дигән сүз түгел. Пластинка менә шу ярык барлыкка килгәч, менә бу өлкәдә иң зур көчәнешләр барлыкка килә. Напряжение дип атала урысча. Җисем җимерелеп, менә бу мине очлы урынны тупасландыра. Концентрация снимает. Бу нинең пластинканың үзен үзе саклап калуга юнәлгән бер ни күренеш. Ләкин ул бик озак итеп, аны бик зур итеп үстерә алмый. Бүтән шартлар. Менә күпмедер ул инде бер чик дәрәҗәгә җиткәч бу ниләр, зоналар. Пластинка икегә аерыла. Күп очракта. Ә ул аерылганда да ничек аерыла? Ул менә шушындый оптималь юллар эзләп аерыла. Ул бит китми менә болай, әйтик, менә болай китми ул. Оптималь юллар. Нинди ул оптималь юллар? Ул менә бердән ул иң кыска юл шикелле ул, иң кыска юл. Икенчесе аның менә бу икегә аерылгач, анда өслек потенциаль энергиясе һәм көчәнешләр тула. Поверхностная энергия дип әйтәләр аны. Поверхностное натяжение. Ул ниләрдә дә бар ул, суда да бар әйтик, каты җисемнәрдә дә. Көчәнеш туа. Менә бу җисем җимерелгәндә, бу көчәнеш һәм бу потенциаль энергия иң әз була, иң әз. Монда ничек килеп чыга? Менә бу бит инде, әйтик, бу тере җисем түгел, матдә. Ул рациональ җимерелә. Рациональ җимерелә. Беренчедән, бу көчләр иң әз эш башкарып аералар менә. Иң әз эш башкарып. Икенчедән, бу пластинка үзе каршы булганда, ул үзенең ресурсларында иң иң рациональ файдалана, так сказать. Ул аны менә әйтик, менә аның көчәнеше менә монда туа, монда туа көчәнеш, ә болар аның җүнләп эшләми дә материалы. Бу теге крепостьны басып алганда инде каршы торучылар кайда иң каты сугыша, кайда иң көчле һөҗүм, шуның шикеллерәк килеп чыга инде бу. Хәзер менә шушы ниләрне уйлап караганнан соң мин моны җәмгыять күренешләре белән чагыштырып үтәсем килә. Относительно мелкие дефекты в человеческих отношениях, которые нарушают прочность связи между людьми, в нормальных условиях также постоянно зарождаются и исчезают в силу динамичности нашей жизни. В качестве аналога внедрения, вот, кстати, в качестве аналога внедрения в семейные отношения можно брать, например, появление любовницы у мужа, в качестве в государстве появление агентов влияния, шпионов. В качестве аналога вакансии, вот это вот, аналога вакансии, можно брать уход мужа из семьи. В государстве это утечка мозгов за пределы государства. Проведем некоторые параллели между разрушением пластины и трещиной, с трещиной и распадом людских конгломераций. Здесь заметные трещины между частями общества могут появиться в силу различных причин. Перечислим некоторые только из них. Громадная пропасть между очень богатыми и очень бедными слоями общества. Неравенство разных групп людей перед законом. Неравное положение разных народов и конфессий в государстве. Постоянный обман народа правящими кругами. Неразумные реформы. Расцвет коррупции и воровства общественной собственности. Ослабление экономических связей между различными частями конгломерации людей. Наличие пятой колонны. Чрезмерная амбициозность и властолюбие местных князей, их подверженность влиянию иностранных государств и продажность, кумовство, блат, отсутствие рационального способа передачи власти, монополии на власть и так далее, и так далее. Так? Ну, одной из причин надо указать, что это падение авторитета религии, допустим, тоже вот надо включить сюда. Иногда, чтобы отвлечь внимание народных масс от своих ошибок, правящие круги искусственно создают напряжение в обществе. Это маленькая победоносная война, натравливание одних народов против других, амнистии, в результате которых общество разбавляется уголовниками и тому подобное. Весьма отрицательное влияние на внутреннюю прочность государства оказывает деградация института семьи. То, что творится в настоящее время во многих так называемых цивилизованных странах, раньше характеризовалось одним словом блуд. Периодические кризисы, имеющие внешние или внутренние причины и делающие богатых мгновенно в 2 раза богаче, а бедных в 2 раза беднее, ведет также к росту напряженности в обществе, к потере веры в справедливость. Большую опасность для крепости государства представляет образование специфической прослойки людей между властью и народом. Эта прослойка поет дифирамбы власти, истинное положение вещей до власти не допускает, имеет большое влияние на власть и большую выгоду от своего положения. В результате власть может бронзоветь. Ну, а в случае серьезного политического кризиса упомянутая прослойка предает власть, так сказать. Это мы наблюдаем, например, вот в Ливии, там, в Сирии и так далее. Внешние силы, как правило, работают на распад государств, конкурентов. Виды внешнего воздействия подробно перечислять не будем, назовем только наиболее существенные из них. Внешняя военная агрессия. Иногда влияние внутренних и внешних деструктивных явлений может совпасть по времени и по интенсивности. Тогда может возникнуть эффект резонанса. Как может противостоять государству на рост трещин в его теле и на распад путем разделения на части? Первое – убрать вышеперечисленные деструктивные явления. Это аналогично упрочнению материала пластины. Вот эта решетка, когда каждый атом находится в одинаковом положении, это аналог справедливого устройства государства. Нет особых, так сказать, условий ни для кого. Все члены общества как бы в одинаковых условиях. Коммунизм. Поэтому и прочность обеспечена тут, так? Обеспечена вот. Значит, это справедливость. А можно и просверлить наиболее конфликтную зону общества. Значит, следующий рисунок. Так? Вот действительно, один из способов борьбы с трещиной – это просверливать здесь. Это аналог в обществе контртеррористической операции, допустим, можно провести. Можно людей убрать, так сказать, наиболее таких шумных, активных, так сказать, и так далее. Так? Можно поставить и заплатки. Вот другая, значит, возможность оказать противодействие росту трещин – это заплатки. Это в виде финансовых влияний сторонникам единственного государства в зоне конфликта. Мы это тоже довольно-таки наблюдаем. Ну, тут можно, многие, так сказать. Если деструктивные силы идут вверх, то людская конгломерация распадается на отдельные, независимые в кавычках друг от друга части. При этом, в отличие от неживой материи, разделение не всегда происходит с наименьшими потерями для отдельных частей. Некоторые супруги разводятся очень конфликтно, а некоторые довольно спокойно. Некоторые народы объединяются и расходятся довольно спокойно, например, Норвегия и Швеция, Чехия и Словакия. А некоторые очень тяжело, например, народы бывшей Социалистической Федеративной Республики Югославии. То есть здесь, видимо, еще вмешиваются другие какие-то особенности человеческого общества, в отличие от неживой материи. Следует отметить, что не все внедрения имеют отрицательное влияние. Например, на этом рисунке, вот Г, показана кристаллическая решетка, содержащая в своем составе упорядоченную систему атомов двух разных веществ. Это так называемый нанокомпозит. У таких материалов могут появиться новые свойства, отличные от свойств составляющих веществ. Они могут быть прочнее, в случае электропроводностью и так далее. Аналог в обществе – появление нужных для страны иностранных специалистов, спортсменов-легионеров, гастарбайтеров и тому подобное. Ну, в завершение я хочу, значит, обратиться к законам Ньютона, которые все более-менее представляют, со школьной скамьи еще. Первый закон Ньютона – это закон инерции. Значит, всякое тело стремится двигаться равномерно прямолинейно, если на него не действуют внешние силы. И вот как нельзя резко повернуть грузовик, идущий прямо и большой скоростью, налево или направо, будет катастрофа. Также и большое государство нельзя перестраивать быстро. Значит, государство будет разваливаться, так сказать. Надо постепенность наблюдать. Значит, мы это наблюдаем, в частности, в распаде СССР. Так сказать. Хотели быстро перестроить, направление быстро менять, так? И получилось в итоге, значит, мы на обочине в какой-то степени оказались. Второй закон. Ускорение прямо пропорционально силе, обратно пропорционально массе. Один из лозунгов перестройки было перестройка, ускорение и еще что-то там, так? Вот для того, чтобы ускорять такой массив, как СССР, нужна большая сила. А такой силы у команды Михаила Сергеевича Горбачева оказалось недостаточно, так сказать. В итоге и ускорение не получилось. Да. Ну и третий вот, значит, противодействие равняется действию. Этот закон тоже действует. Скоро 70-летие будем праздновать Великой Победы. Какой силой попер нацистская Германия Советскому Союзу? И в итоге получил такое противодействие, что, значит, потерпел сокрушающее поражение, так сказать. То есть, прежде чем начинать действовать, надо и думать о противодействии тоже. Действуют эти законы. И вот, завершая свое мнение, я хочу сказать, что вот, на мой взгляд, законы Аллаха, они общие и для общества, и для природы. Только мы их видим, так сказать, с разных сторон, не полностью, и понимаем тоже ограниченности своего разума и возможностей. Сейчас вот новая модная наука появилась, синергетика. Они, конечно, пытаются вот это вот объединить как-то законы. Но у них основной недостаток, они стоят на позициях атеизма и говорят, материя сама организуется. Вот сама материя как будто бы, значит, организует. Такое, конечно, невозможно. Это, так сказать, просто издержки уже атеизма и так далее, и наукоподобие, между нами говоря. А так, конечно, со временем, скорее всего, эти законы будут установлены, если на то будет воля Аллаха. И, значит, люди в этом направлении работают. Спасибо за внимание. Спасибо. Пожалуйста, вопросы. Анвар, давай. Әйтегез әле, синергетикага каршы андагы кимчелекләрне бетерә торган икенче бер нинди булса фән барлыкка килергә мөмкинме? Бу беренче сорау. Аннан соң тагы. Менә мин бу нине аларга мин һәрвакыт башта мин аларны бик каты бәхәсләшә идем алар белән, так? Аннан соң алар миңа бер журналны бирделәр, аннан мин ул журналны укып карадым. Мин анда ул журналда бик әйбәт фикерләр таптым. Әмма дә ләкин менә шул ул бит инде менә кем әйтте, хәзрәтләрнең берсе әйтте, атеизм ул бит инде разновидность веры, так сказать. Шуңа күрә аларга бик нык борчый менә, то есть комачаулый менә шушы нәрсә. Алар гел менә шушы материягә гына таянмакчы булалар. Безнең бит инде конференциянең дә максаты шул, без бит динне дә, фәнне дә бергә алып бару юлында, бергә менә бергә эш итүдә, менә шунда туарга мөмкин шундый фән. Ул фәннәргә фән булырга мөмкин әле. Икенче сорау. Менә карагыз әле, җиденче сезнең Г санында сез әйтәсез, җәмгыятьтә аңарга туры килә торган кайбер хатларны, кайбер ниләрне сөйләдегез сез. Менә анда менә шуңарга туры килә торган җәмгыятьтәге күренешләргә керә аламы? Мәсәлән, бәяләрне төшерү яки анда дәүләт тарафыннан халыкның мәнфәгате өчен ярашлы булган законнар чыгару Г-га туры киләме? Монда менә бәяләрне төшерү яки законнар чыгару ул эчке Файдалы эчке файдалы законнар, ул эчке ниләр, хәрәкәтләр җәмгыятьтә. Ул тышкы хәрәкәтләр түгел инде. Монда бит менә бу бит кырыйдан килеп кергән атомнар монда әйтик. Аны болар икене бергә җителгән, берләштерелгәннәр инде алар. Ясалма рәвештә әйтик, так? Берләштерелгән. Ә сез әйткән нәрсәләр, алар һәрберсе җәмгыять өчен файдалы, җәмгыять өчен, минем уйлавымча. Һәм алар көчәнешне җәмгыятьтәге әзәйтәләр. Һәм җәмгыятьне ныгыталар. Димәк, внешний Бу внутренняя регуляция. Сез әйткән внутренняя регуляция. Әйе. Есть внешняя регуляция. Нет, менә, да. Әмир Сөләйманович, рәхмәт. Менә синергетика турында без аның белән, Әмир Сөләйманович белән бик итәбез. Мин синергетика буенча әйтәсем килми, что мин ул теорияне яклыйм, мин аның ул теорияның әйтик инде ние, приверженцы, фәлән төгәл. Менә монда караганда, менә бу рисункка караганда, это и есть теория синергетики. Причин внутренних, так внешних, и потом система сама себя регулирует, приходит в нормальное положение, внешние и внутренние процессы преобразовали саму систему, и движение идет дальше. То есть это тоже будет меняться. Вообще әйтәм инде. Ладно, монысы бүген, и мин бу сорау түгел. Сорау минем нәрсәдән гыйбарәт? Менә сезнең әйтәсегез килә, табигатьтәге законнар белән иҗтимагый законнар арасында аерма юк дип әйтәсегез килә. Әмма ләкин бер нәрсә бар. Мин моның белән тулысынча килешеп бетәмим, чөнки әйтсәк, әйтик, мәсәлән дә, табигатьтә юк разум, а җәмгыятьтә бар разум. Для чего тогда человеку дается разум, если мы полностью подчиняемся закону природы? Мин тагын сезнең белән инде гел бәхәсләшәсе килми. Ну, мин тагын әйтәсе килә, мин сез, мин сез, мин әйтмәгән сүзне әйтәсез сез. Мин нәрсә әйтәсе килә? Табигать законнары да, җәмгыять законнары да, алар ниндидер бер гомуми законның бер аерым очраклары гына дип әйтәсе килә минем, так? Менә аерым очраклары гына. Бер алар өстеннән бар гомуми закон берләштерелсә. Но ул закон, әйтик инде, менә чыгышта әйткән, ул истина дип әйтик инде, да, һәрбер закон ул бит тәңгәл килергә тиеш. Нәрсә ул истина? Мин монда бит сезгә бөтен нәрсәне сөйли алмадым, сөйләп тә бетергез, потому что глобаль проблема. Истина — это торжество мышления бытия дип әйтик инде, да, тәңгәл килүе. То есть безне бит кемдер исә, ниндидер исә фикер белән, ниндидер исә уй белән барлыкка китергән. И аннан соң менә бу даже әйтик, табигатьне дә дип әйтик, аңсыз табигать дип әйтик, разум юк табигатьтә дип әйтик, уйлаган очракта да, бит табигать үзенең ниндидер исә законнары белән аңсыз рәвешсез дип, аңсыз рәвештә үсә. Вселенная киңәя, мәсәлән, да, бар менә шундый бер направление, ул атала телеология дип. Һәрбер нәрсәнең бар максаты, цель. Мин аны сезгә монда күрсәтергә теләгән, но ул бик авыр, сложный әйберләр, лучше сөйләмәдем. Бит ниндидер максатка һәркем живой табигатьтә, то есть не живой табигатьтә, там живое обществода алар двигаются. Какую-то цель. И кто-то, дөрес әйтәсез, кто-то это движет. И по каким-то общим законам, может, мы это не знаем. Үзегез әйтегез, бик тә яхшы әйттегез, мы пока не можем, как говорится, да, перепрыгнуть через свой разум. Но мы же не можем даже объяснить, откуда у нас вообще разум, откуда у нас сознание и чье оно. Менә сорауны бирделәр, гади генә әйтеп, да, без маймылданмы дигән, ул сорауны миңа күп бирәләр. Мин нәрсәне әйтергә теләдем? Укыган, даже простой примитив ниләрне укыганда да, эволюцион теориясен укыганда да, аны ныклап укырга кирәк. Бит без һәрвакытта сылтыйбыз кемгә? Эволюцион теориясенең ние Дарвинда. Дарвин, мин сезгә әйтәсем килде, Дарвин алай дип әйтмәгән. Дарвинны аңларга кирәк, ул әйткән возможен дигән. Возможен единый предок, а может быть, этот предок и есть Всевышний, который создал нас, фәлән дигән. Ул обезьяна дип әйтмәгән, единый предок дип әйткән. То есть ул анда да до конца, а дальше больше. Ведь без беләбез, Эйнштейн бит шулай бик теге дини яктан бик дингә бирелгән кеше түгел, но соңгы елларында шундый фикерләр әйтә, шаккатырлык. Менә Әмир Сәмәш ни өчен молодец, ул шул ук юл белән шул ук ниләргә, сорауларга, проблемаларга җавап эзли. На самом деле, бит аннан соң беләбез, галимнәр бит доказать итәләр, что безнең мөмкинлегебезне, без үзебезнең мөмкинлегебез бар тик күп нык эшләгән, актив эшләгән вакытта да 30 процентка гына используем. Без 70 процент отдыхаем. Менә кайбер фантастик әсәрләрдә, фантастик киноларда, менә Люси дигән киноны караганыгыз, караганыгыз бар да, бит кемнеңсә башына килә, давайте без мозгны үзебезнең, мозгны дип әйтәбезме, или үзебезнең мөмкинлекнеме әйтик, да, без әйтәмибез, что сознание это есть продукт высокоорганизованной материи, мозга, у нас нет ответов на это. И на это у нас нет ответа. Поэтому без үзебезнең мөмкинлекне 100 процентка, процентка эшләтсәк, может быть, тагын да безнең мөмкинлекләр ачыла торгандыр. Но әмма ләкин без барыбер, барыбер Аллаһ Тәгалә була алмыйбыз. Менә шунысы да бар. И бит аерма нәрсәдә фән белән иде, диндә. Дин Аллаһ Тәгалә это есть абсолют. Это есть истина. Но без үзебезнең аң белән хотим все равно доказать. Все равно безнең пытливый ум хочет, ищет проблему, создает ее, скепсис, агностицизм, фәлән төгән, тегесе и начинаем копать, белән, начинаем копаться и доказывать. А может и не надо, может быть, внимательно читать, но для того внимательно читать, опять противоречие, надо много знать. Шушы Аллаһ Тәгалә әйткән, укыгыз, Габдулла Тукай әйткәндәй, белемгә омтылышта һәрвакытта. Мөхәммәд теле авызы белән дә, теле белән дә ул безгә әйткән, укыгыз, укыгыз. Аннан соң, мәсәлән, шул ук мәдрәсә дигән сүзләр, һәм башка сүзләр, алар бит нәрсәдән килеп чыккан? Мәдрәсәнең тамыры дәрес, дәрес дөрес һәм башка сүзләр дә беләсез инде, мәдрәсә, мөдәррис, бер тамырдан чыккан сүзләр. Аннан соң гарәпләргә чүлгә барганнан соң да кое казыйлар алар, әйтәләр, кое казыганда әйтәләр. Менә белем алу диләр. Чүлдә кое казыганда, энә белән шушы чүлдә кое казу ди. А бу нәрсәне күрсәтә, что белем ресурсы ул неисчерпаем. Без никогда не дойдем до истины. Чөнки без окончательно истинага барып җитсәк, без Аллаһ Тәгалә булабыз. А без алай була алмыйбыз беркайчан да. Шуның өчен алга яңа белемнәргә и һәрбер ачыш саен аңа якынаерга. Шул турыда мәсәлән, наверное, Әйбәт алар. Әйбәт. Тагын мин бу турыда күп сөйләшергә була, күп бәхәсләшергә була. Менә кеше аудитория бит монда инде тора, шуңа күрә без артык күп сөйләшмибез. Менә әз генә әйтеп үтим сезгә тагын. Оппонент буларак инде, так? Менә сез әйттегез, менә гөнаһны кем анда? Аллаһы Тәгалә гөнаһны булдырганмы? Савапны анда әйтик. Менә шулай аңладым мин, димме? Явызлыкны, әйе. Аллаһы Тәгалә өчен явызлык та юк, яхшылык та юк. Явызлык, яхшылык нәрсә ул? Менә миңа зыян китерә ала икән, минем өчен явызлык ул. Значит, фән әйтә, энтропия үсә ди. Энтропия кечерәя икән, яхшылык, миңа ул файда китерә. Ә бит Аллаһ Тәгаләгә яхшылык та эшләп булмый, явызлык та эшләп булмый аңа. Ул бит кеше өчен барлыкка килгән ниләр, ул бер медальнең ике ягы. Берсе булмаса, икенчесе юк инде аның. Чагыштыру өчен бит инде нәрсәдер кирәк. Без бит менә яхшылык кына ала алмыйбыз, так сказать. Аның өчен чагыштырырга явызлык кирәк. Тагын. Ансы бер нәрсә. Менә аннан соң тагын кеше үзе турында бик зур югары югары фикердә, конечно. Менә сез әйткән нигә тагын менә аңа да значит, нәрсә яхшы, нәрсә начар. Неживая материя дибез. Барабыз трамвайда. Орловское кольцо. Анда бик каты борылыш. Рельслар җылыйлар, аткан куян шикелле чиныйлар. Менә ул бит тере ни түгел. Аңа бит шундый көчәнеш туганда, шундый начарлык туа рельс өчен. Ул бит трамвайны көчләп бара бит ул. Шул ук вакытта трамвай аны значит, турайтырга омтыла, шундый зур йөк. Җылыйлар бит. Менә шундый нәрсәләр бик күп. Шуңа күрә без теге үзебезчә генә уйлап карыйбыз да, менә бу без инде кеше булгач, бөтенесеннән өстен, бөтен нәрсә безгә буйсынырга тиеш, без аңлыйбыз. Алай түгел бит инде ул. Без үзебезчә күрәбез. Ә хакыйкать бөтенләй икенче төрлерәк булырга мөмкин. Шуңа күрә монда рәхмәт игътибарыгыз өчен. Рәхмәт, Мөслимә, бик кызык.